Мәркәзебездә 1 июньнән 8 июньгә кадәр Төрки халыкларының 14-нче Нәүрүз халыкара театр фестивале узды. Башкортстан театр сәнгатенә багышланган фестиваль катнашучыларда кайсы ягы белән истә калыр? Эфирда таяну нуктасы тапшыру студияда Венера Аитова, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны гадәттәгечә төймәләр ашыда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәвегезне. Әлбәттә, иң элек һәммәгезгә дә шул сорауны бирәсем килә. Нинди хис-тойгылар белән кайтып китәсез? Нинди хис-тойгылар калдырды 14-нче фестиваль? Һәммәгезгә дә сорау. Кемдер кала, әйдәгез кайтып китүчеләрдән сорыйк әле. Әйтик, Искандарбек әфәнде. Нинди хис-тойгылар белән кайтып китәсез? Мен Казанда биринчи езикмен. Улуу бек яхшы улуу фестиваль. Türk teatrlarını halın işin hali men gördüm bek yaşı. Men birinci gezik Türk festivalde mam. Evet. Men Orus teatrlarda işleyim. Men o sayılı Orus Mir, Ruski Mir dedim. Halim Türk Mir gelgen men hali. O bek interesli şey men bilmeydim. Siz biraz şok halinde kayıp kitəsiz, şulay bir. Bizim Başkırstandan kelgan qonaklар şundaq şok halinde. Ничәнче мәртәбә катнашасыз? Нинди нәрсәсе белән истә калыр 14-нче? Без Аллага шөкер Нәүрүздә ел һаен катнашып киләбез. Шуга бу безгә иң ниндәй истә кала, чөнки безнең Башкортстан сәнгатенә багышланган һәм ысынлап та Нәүрүзнең шулай итеп оештырылуы бик һәйбәт, чөнки һәрбер республикала менә Якут театрына, Кадактарга багышланды бит инде. Ниһаят Башкортстанга был менә безнең Баш академ театрының 100 еллыгына шулай тап килде, Башкортстан республиканың 100 еллыгына. Шуга әлбәттә безнең 5 спектакль Мустай Каримдин 100 еллыгына 5-6 спектакль алып килделәр Башкортстандан. Әлбәттә бу шундай Рус әйткәндә показатель, бөтә безнең шундай матур спектакльләрдә хайлап алып килгәннәр. Шуга снапта бу яктан без рәхмәтлебез Нәүрүзнең оештыручыларына һәм алдагы Нәүрүзгә снапта шундай төрки фестивальләрендә нисектер флагман булып тора инде, алда бара. Шуга снапта тагы зур уңыштар теләгә килә. Раил әфәнде, сез үзегез дә күптән түгел генә халыкара фестиваль үткәрдегез. Менә ансыннан әле китеп монсына кергә өлгердегез. Мәгълүман кайсы ягы белән истә калыр сезнең өчен бу 14-нче? Үзегеннән киткәч әле Питерда, Мәскәүдә фестивальдә. Анда да өлгердегез. Нәүрүзгә, Нәүрүз инде матур, күркәм инде тәҗрибә. Туплар өчен тагы нәрсә эшләгәннәр икән, нинди яңалыклар бар икән, нинди алымнар кулланганнар икән. Менә нинди яңалыклар бар? Нәрсәләр ачтыгыз? Мен инде беренче игътибар биргән бер дизайн, менә Эльвир Сатышмында, аннан соң оештыру моментларында без бит үзебездә оештырганда без Нәүрүзгә нигезләнеп күпчелек, чөнки без булган фестиваль Нәүрүз, аннан соң безгә якын ул. Шуннан нигезләнеп эшләнгән, таянып эшләнгән күп әйберләр, менә кичкенә генә бюджетлардан башлап, зур шараларга кадәр. Бик әйбәт, бик күркәм. Монда вакытның шундый булуы да, аннан соң бит Төрки дөнья үзебезнең халык булудан да тагы да артагына, куәтләнә генә. Шуңа фикерләр күп. Мине монда вакытны аласы килми. Без мине алып кайтып китә торган ник шактый. Һәр вакытта үзегез дә гел яңалыкка омтыласыз бит сез үзегез. Без гади актер күзлегеннән караганда китапханәчеләр китапларга мохтаҗ булган кебек, әйтик, художниклар картиналарга табынган кебек без спектакльләрне карарга яратабыз. Илһам алабыз, ничек уйнарга яки уйнарга кирәк түгел икәнне шанып, бинанып кайтып китәбез. Азербайҗан театрының, әйтик, 3 версия убийства дигән спектаклен миңа ошады. Ул яктан алар режиссерский яктан дибәйт, менә алар свободага чыгып, иркенлеккә чыгып, актер буларак үзләрен шул кадәр рәхәт туеп сәхнәдә табигый күренделәр. Иркен тоттылар. Менә чыннан да һәрбер турында азаклап сөйләшер идек. Вакыт безнең әлбәттә шикле, оештыручыларга күчкәнче Рузилә сорыйк әле. Нәрсә ошады, нәрсә ошамады? Миңа беренче чиратта мин бөтен спектакльләрне диярлек карадым, мөмкин булган. Шуны әйтергә телим.
Миңа редакциям шушы мөмкинлекне бирде. Мин атна буе спектакльләргә йөрдем. Миңа калса, бөтен мәдәният темасына язучы бөтен журналистлар менә мондый фестивальгә йөрергә тиеш. Бу безгә белем бирү, бу безгә өйрәтү, бу безгә бик кирәк атмосферны тую. Икенчедән, программа директорына Ниязга рәхмәттер инде. Программа миңа спектакльләр бик ошады. Проблема мин аны гел әйтәм, фикер алышулар булырга тиеш дип саныйм. Сездә ул юк. Бу фестивальне бардым, аларда бар иде. Мин рәхәтләнеп тыңлап кайттым. Монда сез экспертлар чакырткансыз, 5-6 ханым йөреп тора. Алар нинди фикер алышу юк спектакльдән соң. Ниндидер гомумән спектакльне карыйсың, и все, башка бер нинди мероприятие юк. Бу аз, бу җитми. Миңа калса, ул артистларга да кирәктер дип беләм. Һәр хәлдә мин сөйләшкән артистлар шушы фикерне әйттеләр. Мөмкинме җавап бирергә? Сиңа да рәхмәт бик зур, Рүзилә. Күрәбез, җырыйсың, шатланабыз. Синең кебек күбрәк журналистлар булса, тагын да әйбәтрәк булыр иде безнең тормышыбыз, якты Татарстаныбызда. Вәләкин, син дөрес аңла, без 29 спектакль күрсәтәбез бер атна эчендә. Параллель рәвештә бара. Кайбер спектакльләргә 2 тәнкыйтьче генә җыри. Шуңа күрә менә шушы фикер алышулар, мәсәлән, узды бит соңгы көндә пресс-конференция. Бик матур без общий ниндертәге тенденциялар турында сөйләштек. Менә шушы коллегалар белән без бергә. Өлгермибез, вакытыбыз җитми. Менә 1 ел эчендә чыгарыла, куела спектакль. Күпме көч салынган. Анда проблемалар да булырга мөмкин. Аның теге тискәре яклары булырга мөмкин. Но алар турында 3 минутлык әңгәмә, 3 минутлык фикер әйтү. Менә сезнең начар ничектер, минемчә, шушы театрны түбәнсетү. Бу исәпкә алынырга мөмкинме башка елларда, киләсе елларда иде? Исәпкә булдык, Венера. Без хәзер, мәсәлән, бу фестивальдә безнең көн сайын чыкты хәбәрләр, Нәүрүз хәбәрләре дигән. Анда тәнкыйтьчеләр кыска беренче үзләренең карагач тагын үзләренең уйларын җиткерделәр. Киләчәктә тәнкыйтьчеләрдән. Һәм без шундый икенчерәк формага күчтек. Бу тәнкыйтьчеләр менә бөтен спектакльләрне карадылар. Беренчедән соңгы көндә алар ниндидер түгәрәк өстәл булды безнең. Әле тагын чыгачак материаллар, язма материаллар. Бөтенесен сөйләргә генә редакциялардан башка алар дагы тиеш җиткерергә безгә язма килеш. Чөнки менә элекеге фестивальләрдә, Нәүрүзләрдә безнең андый практика бар иде. Без аңа кире кайтырга уйламыйбыз. Төгәл ансын әйтәм. Монда кем теләде, мәсәлән, Курчак театрымы, кайсыдыр татар тюзы теләде җитәкчеләре аларның һәм теләде аларның аны бәлки Илфирша чыгышкырыбрак әйтергә кирәк. Артистлары алар коллективлар, алар мөрәҗәгать итә алалар. Без шәхси рәвештә алар турында фикер. Мин үземнең фикерне әйтәм, җитми калган әйбер ул. Нияз, Илфир, Илшатыш. Бүгенге бушлык барга кирәк, спектакль бетте, күнгән әзер. Алар бит шуның кадәр чакырым үтеп киләләр. Барыбер шундый саллы тәнкыйтьчеләр анда җыелганнар. Аннан соң ул республикада менә тантана үтте. Элек шигалары бөтен тәнкыйтьчеләр группы белән җыелып, мәдәният министрлыгы тарафыннан. Быел бер кем чыкмый онлайн режимда. Кемнеңдер менә шундый кешеләрне куялар инде, белмим мин, тәнкыйтьчеләрне, жюри алмый торган кешеләрне, гарипләрне куялар тәнкыйть иттереп. Бөтенсе китәбез бит инде. Алар бит ул артистларга кирәк, ул нәрсә эшләрләр икән, ничек? Ул режиссерга кирәк, бөтенесенә кирәк, ул фикер алышу булырга тиеш. Нәрсәгә тагын ул бит фестиваль. Килешәм. Фестиваль эчендә кысаларында кызганычка каршы менә дөрес әйтте, спектакльләр дә күп һәм вакыт та тар. Шунысы белән менә Алга таба бу исәпкә алыныр дип ышанабыз. Килешәм бөтенегез белән дә шулай да гади тамаша, гади артист йөзлегеннән Рүзиләгә кушылып, әзрәк акча өстәсәләр, кичләрен швед өстәле ясап куйсалар, бөтенесе җыелып шунда әңгәмә корылар иде. Акчадан тормый бит ул. Монда беренче чиратта вакыт, икенче чиратта урын һәм тәнкыйтьчеләрнең, менә сез әйтәсез, хәтле тәнкыйтьчеләрнең. Әмма дә ләкин бу бит инде 2009 еллардан бирле без аны оештыра идек. Ел һәр Нәүрүздә. Бу обсуждениеләрне
тора, шуларны фикер алышы спектакльдән соң. Әмма дә ләкин ул соңгы елларда әйләнде шулай, тәнкыйтьчеләр үпкәләтә башлады артистларны, үпкәләтә башлады режиссерларны, һәм дөрес якка карамыйлар, һәм һәр халыкның үз гореф-гадәте. Алар килеп Дагыстанда яшәүче кумык халкын өйрәнмәгән, белмәгән, аларның гореф-гадәтләрен белмәгән, шул ук вакытта Азербайҗан һәм һәр кешенең, һәр илнең бу бит милли театрлар фестивале. Бу менталитеты, холкы бөтен исәпкә алынып, әлбәттә, һәм аны кыска вакыт эчендә, мәсәлән, тәнкыйтьче дигән ул бит кеше кыска вакыт эчендә спектакль беткәч тәген ул аны кабул итә алмый. Кайтып язганда ул интернетка кирип карый ала. Бәлки аларның шулайдыр, шундый гадәтләре, шундый холыклары, менталитетлары шундый бардыр дип. Әнишә без тәнкыйтьчеләрне милли республикалардан чакырмыйбыз. Казакъстаннан, даже Удмуртиядан, Бурятиядан, менә шундый. Нигә без Мәскәү белән Питердан чакырабыз? Һәр республикада берәр бардыр бит инде ул. Кызганычка каршы беренчедән, икенчедән сез шул ук вакытта шул регионнан килгән тәнкыйтьчене әүхәтле дип санаячаксызмы? Сезгә кирәк бит Мәскәүдән килгән, Питердан килгән. Әлеге сорауга җавапны без бәлкем рекламадан сыйыштырырбыз. Бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналда таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Инде тәнкыйтьчеләр хакында да сөйләштек. Монда бәхәс кызганан-кыза. Бит иң мөһиме сездән сорамадык. Оештыручылардан сез канәгатьмесез үзегез? 2 елга бер мәртәбә оештырыла. Ни дәрәҗәдә күп вакыт таләп итә менә шуны оештыруда? 1 ел вакытта таләп итә. Әлбәттә, без инде хәзер күчтек. 2 елга форум булачак, 20 елда форумны әзерләргә һәм инде хедлайнер кайсы спектакль киләсе дәген, кайсы театр киләсе дә чит илдән, Европадан билгеле, әлегә әйтеп тормыйм, һәм алар белән инде сөйләшү башланды. Без бер Нәүрүзне бетерәбез, шул ук вакытта хәттәген 2 елгы 20 елда үтә торган форумның темасын дип әйтик, билгеләдек. Менә бу әлегә узган фестивальдә сөйләшеп, күрешеп, аралашып, кемгә ничек нәрсәләр җитешми, ничегрәк, ниндирәк проблемалар бар. Әлбәттә, аның темасындагы һәм хедлайнерын без игълан итәрбез. Ул август айларына игълан ителер, ничектер төзелеп Бүген тапшырда әле игълан итәбез. Юк, әлегә ярамый. Без инде дүшәмбедән туктап тормыйбыз. Бу зур Нәүрүз бетте. Инде 10 бүгеннән башланды Нәүрүз School дигән студентлар, милли студиялар фестивале. Алар диплом, преддиплом спектакльләрен алып килеп уйныйлар. Анда катнаша 7 студия, 7 театраль мәктәп. Әйе, шулар килеп, алар Казакъстан, Башкортстан, Венгрия, Азербайджан. Гомумән, Нияз, башыннан ук әйтеп китсәгез иде, бу елда тагын нинди яңалыклар булды? Чөнки бәлкем безнең катнашмаган кешеләр дә бар. Аңлашылды. Беренчедән без Нәүрүздән соң шулай ук 8-дән башлап без башладык шоу-кейс дигән нәрсәне, айрым үзебезнең спектакльләрне иң атаклы Европа һәм Азия продюсерларга күрсәтәбез аларны. Элемтәләр ныграк булсын безнең башка җирләргә дә, башка фестивальләргә, башка гастрольләргә безне чакырсыннар иде. Чөнки без, мәсәлән, Камал театры, без татар культурасының без ваткычы. Һәм без илчеләр. Без татар культура белән таныштырабыз бөтен илләрне, бөтен дөньяны. Шулай бит, башкалар да безгә ярдәм итә. Ләкин без менә чакырырга булдык шундый продюсерларны. Бу беренче аерма, беренче үзенчә. Тагын нәрсә булды? Ничек кабул итә алар? Менә Европадан килгән шушы белгечләр Төркия телендәге фестивальләрне әйтеп торабыз бит. Менталитет икенче башлы. Белән дә килешмим, менә Рузилә белән килешмим. Шушы теге менталитет бар дип әйтәләр. Бар ул, әлбәттә, ләкин ниндер барыбер театр теле, театр сәнгатен теле, ул уртак тел. Ул аңлашыла, телсез дә булса аңлашыла. Ничек жюри, ничек бирелә актер, ничек менә бирелмиме, ничек образ тудыра. Ул барыбер Европада, Азиядә, бөтен җирдә шулай. Без бит килешәм, Нияз, шул ук вакытта менә безнең беренче тапкыр бу фестивальдә Үзбәкстан театры катнаша, Таҗикстан театрлары. Әмма алар мондый спектакльләр күрмәгәннәр, карамаганнар һәм өйрәнмәгән. Әлбәттә, театр теленә каршы түгел. Әмма ләкин аны тәнкыйтьчеләр
авыз күтәреп, сіз дұрыс уйнамыйсыз деп сөйлей башласалар, ул бит инде дөрес түгел. Ул аларны киредән биздерә театр сәнгатен. Кайбер кешене. Ничек? Дөрестән Нелер кая килгәннәр? Аннан соң Россия Федерация безнең күпчелек тәнкыйтьчеләр инде яшьләр бар кешеләр. Совет илендә туган, ул Үзбәкстаннар, шул Азәрбайҗаннар, алар бит инде бер илдә, бер гаиләдә яшәгән халык. Аннан соң безгә әгәр теләсәк, минемчә барыбер Илфир Ильшатович бу шундый, сез булмый идегез. Тәнкыйтьчеләрне җыелып сөйләшү кирәк. Ул журналистлар өчен түгел, гомумән актерлар өчен кирәк. Шул режиссерлар өчен нәрсә булсын? Менә кемдер шундый фикер әйтеп куя, тәнкыйтьче бит. Менә ул синең йөрәккә дә ятышлы түгел, но анда хаклык бар. Һәм шул хаклыктан соң спектакль үзгәрәме, икенче спектакль сезнең? Ничек булмасын? Үзгәрә бара үзгәрә. Артист буларак та әйтә алам, менә шушыны көтеп утыра спектакль беткәч, артист халкы, ул бит гомер буе үзенең режиссерына гына табынып яшәгән кеше, читтән фикер ишетә дә, гомер буе спектакльдә режиссер сүгеп килә, читтән әйтеп куялар, ул бит инде гомерлек май булып ята күңелендә. Монсы аңлашылды, рәхмәт. Раил абый әйтеп китте, Илдар, ул менә мәдәният министрлыгы, ул электә бар иде, без чыгып йөри идек, миндәген үзем эшләгәндә оештыра идек, Мәскәүләрдән чакырып, тәнкыйтьчеләр йөри иде театрлар буенча, һәм менә шул вакытта әлбәттә була анда очраклар. Бит әле ансы да бетте. Хәзер онлайн режимга күчте. Менә мин монда инде бу урыны да ул түгелдер. Бәлки тәнкыйтьчеләр кагылаш, шуны әйтәм. Юк, киләселәрендә чыгара кирәк. Театрлар көтеп торалар. Театрлар аралашып урга тиеш. Тантана очрагында обязательно киләсе елда була, без чыгабыз. Монда просто техник сәбәбе аркасында. Аңлашылды. Моның буенча чыннан да башка темаларга да күчсәк Юк, менә әйтте бит Илфирша, Таҗикистан беренче тапкыр килде. Ул төрки халык түгел. Ләкин без аларны барып чакырырга булдык. Чөнки беренче фестиваль Наурыз. Сез беләсез бит, без 98 елдан башлап монда Казанда оештырабыз. 80-нче елларда ул 80-нче елларда ул башланды Урта Азиядә. Һәм нишкәләләрнең теге юк, Дүшәмбе шәһәрендә икенче халыкара Урта Азияның фестивале узды. Һәм безне анда чакырганнар, безнең театрны. Без анда катнаштык, кунак булып. Шуңа күрә без ничектер менә шаҗәтне кайтарырга булдык һәм гомумән алар үзебезнеке. Аннары менә Урта Азия дигәннән киләләр, асыйлар. Мен үзбәкләр сыйларлар бездән. Ә сездә нәрсә Наурыз? Июнь аенда буламыни? Алар өчен Наурыз яңа ел бит инде мартта, 21 март. Шуңа күрә мин шундый фикер иштем идерис. Булам, юкмы, Илфир Ильшатович? Икенче bir yıldan soң Алар әле беренче мәртәбә килгәннәрдер. Наурыз шин Наурыз вакытында. Аңладым, әле уйланыла ул, чөнки менә үзегез күрәсез, нинди һава торышы июнь аенда, март аенда нинди хорош. Һәм финанс ягыннан беренче квартал үтмичә ачылмый, шуңа күрә bütün якларындагы кара бетерергә кирәк. Әлегә сөйләшү процессында әйдәгез мөхтәрәм кунаклар, бераз фестивальнең тематикасы хакында да сөйләшеп алыйк. Безнең бәлкем йөрмәгән, күрмәгән кешеләр дә бардыр. Менә нәрсәләр борчый бүген сәнгать әһелләрен, театр әһелләрен, менә нинди хис-тойгылар белән кайтып киттегез, Илсар? Менә гомумән тематиканы алсаң, спектакльләрне алсагыз, темаларга. Һәрбер кешене, һәрбер режиссерды һәм мин уйламыйм теге ниндәйдер бер общий тема борсой дип. Ләкин мин менә милли республикаларда йөреп, шул куйган сакта шул бер зур проблема бар инде, шул телдең юкка сыгуы һәм шуга карата күп ердә шундайрак спектакльләр сакта. Менә без үзебездә әле шундайрак спектакль сыгардык һәм шул турала кайда гына йөрмәһәк дә, беренче шул зарплата турында һөйләшәһең, беренче тема бездә берләштерә, икенче ул телдең юкка сыгуы дип әйтәм микән. Һәм бына ошо бөтә театр әһелләре шуның менән килешә, театр ул ысынлап та һуңгы ниндәйдер бер бастион булып кала микән телде һаклау ягыннан, чөнки телде яклап һәм ысынлап та уны теге музейда һәмак бирмәйдәр, уны теге кызыгып тыңлайһың театрда, чөнки ниндәйдер визуальный картинка бар дип әйтәм микән. Шуга был яктан менә ошо театр фестивальдарын мин аңлайм, әйтәләр ысынлап та теге
сакыры кирәк үзебезнең критиктарда, яны барыбер без Мәскәүгә, күбебез Мәскәүдә укыганбыз. Безгә барыбер Мәскәү образование, профильное образование Мәскәү бирә һәм без уларга барыбер карайбыз, барыбер таянабыз. Белем нигезен шунда алган. Ләкин икенче яктан безнең без үзебездәкләрдә сакыра башласак, ул рус әйтмешләп на понижение будем работать. Шуга Аңладык, сезнең фикерегезне. Менә Рүзлә, кайсы темалар берләштерә дип исәплисең? Шушы күбесендә йөрдем, барысында карадым дип әйтәсең бит спектакльләрне. Төрле тема бар, төрле тема. Тенденция миңа менә бик ниндидер тарихи әйберләргә, риваятләргә багышланган, гомумән халыкның рухын бирә торган спектакльләр шады. Хотя Хемингуэйны куйганнар анда, ләкин онда да ниндидер милли рух бар. Менә нинди генә хәтта классик әсәрне куйсалар да, кемне генә куйсалар да, милли рух булган әсәрләрне яратам. Һәм андый әсәрләр күп иде. Бар ниндидер западный драматургия алганнар да бар хәзерге. Андыйлар миңа кызык тоелмады. Без моны да булдыра алабыз дип күрсәтәләр шикелле. Булдыра алабыздыр, без бөтенсен булдыра алабыз. Нәрсәгә? Когда безнең үзебезнең нигезебез бар. Фестивальгә үзебезнең нигез булган әсәрләрне алып килергә кирәктер дип саныйм. Үзебезнең кыйбла, шул кыйблага әйләнеп кайтабыз. Без сайлаганда Рүзилә һәр хәлдә без мин мәсәлән Эльфирша быел бик актив программаны тезәргә булышты, ярдәм итте Фәрит Равкач, карап теге бөтен спектакль видео язмаларын карап. Беләсеңме, беренче чиратта все-таки без сыйфат турында уйлыйбыз. Менә чөнки профессиональлек турында, ничек уйный артист, ничек монда идея нинди ята. Минемчә син дөрес әйтмисең. Без артта калдык менә. Бик теге дөньяви әдәбият безнең татарның һәм башка милләтләрнең, безнең төрки халыкларның ул бераз аксый. Европа ул алгара китте. Бездә мәсәлән безнең теге бик аз андый исемнәр. Чигыз Айтматов мәсәлән, Мустар Кайрим, үзебезнең берничә автор. Хемингуэйны да куеп була. Була дим. Милли рухта. Шуны әйтәсеңме? Әлбәттә, миллилек бу. Инде шуның турында сөйләшкәч, хөкемдарлар соң кем? Кемнәр сайлап ала? Кемнәр нинди критерийларны билгели? Нинди критерийлар? Монда катнашу өчен. Катнашу өчен без җибәрәбез хатларны бөтен республикаларга, бөтен шәһәрләргә, бөтен айрым театрларга һәм көтәбез. Срок куеп теге көтәбез. Алар видео язмаларны, сылтамаларны җибәрә башлыйлар. Инде хәзер без шуны карарга күнектек. Уже дискларны беркем дә җибәрми. Карыйбыз, сайлыйбыз, уйлыйбыз. Менә быел Казахстаннан 2 коллектив кына сайларга булдык. Чөнки бик күп теге кабатланулар, бик күп теге бераз ничектер торгынлык. Сәнгать җитәкчесе фестивальнең сайлы һәм программный директор дип әйтгәндә Нияз репертуарны төзиләр. Алар карыйлар. Һәм Нияз чөнки чыгып та карый ала. Чыгып та карады Казахстандагы Башкортстанга махсус җибәрдек. Башкортстанның театры. Аңлашылды, башкаларны җәлеп итү турында әлегә планнар бармы соң? Менә хөкемдарлар турында, мәсәлән, шушы кешеләр генә түгел. Эксперт советы турында сүз бар. Аның өчен акча каралмаган, кызганычка каршы. Аның өчен беренчедән, икенчедән без кайвакыт үзебездәген киңәшләшәбез. Әлбәттә, Якутиягә каядыр барып җитеп булмый. Әлбәттә, менә видеоларын җибәрергә мөмкинчелекләр булмаган яки премьера чыгарга гына тора. Әлбәттә, без шулык Алексей Оржикка, Андрей Савичка шалтыратып, киңәшләшеп, сорашып, монда хөкемдар дип, менә алар гына хөкемдар дип сугып алай әйтеп булмый. Чөнки без барыбер аралашабыз. Үзбекстаннан килгән спектакльләрне без сайламадык. Чөнки алар беренче тапкыр уйлап карагыз, шундый зур дәүләт, төрки шундый теге әйтик, борынгы культуралы дәүләт, милләт бездә беренче тапкыр катнаша. Һәм фестивальдә, димәк, үсештә, шулай бит әле 14нче мәртәбә генә уздырыла. Инде 2 елдан соң без көтәбез 15нче, бу инде юбилей фестивале булачак. Менә әлеге дә баягы кыйблага әйләнеп кайтсак, Раил әфәнде, ничек уйлыйсыз, фестивальгә киләчәктә дә кыйбласын саклауда нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Мында әйтелде бит, беренчедән Казан Нәүрүзне үзенә алды икән, үзенә бит Урта Азиядан теге фестивальне тулы бер бренд буларак үзенә алды икән, улаң өчен җаваплы әлбәттә. Бөтен төрки театрларны, төрки халыкларын берләштерә торган иң шундый бер саллы, абруйлы фестиваль булырга тиеш бу. Әлбәттә, үзебезнең изебезне саклаган дәрәҗәдә. Бу безнең менә монда фикер яңгырар шундый.
театр бүгінкінде ол мына шик тіліне миллиардны сақлай тұрған ең соңғы құралларының бірісі. Біз әр театрларда да миллиардның тілін жоғалтсақ, біздің тіл бүтініміз, біз татарның аты мен Ресей территорияда Түрки тілдер турында. Шушы саулауға зур саулы ілішкер татырған фестиваль болға тиіш. Қибыла шу тіллеріне милли мәдениятын сақлай тұрған сондай дәрежелі абыройлы саллы фестиваль. Шуңа көрі спектакльден сөйлегенде да мен келешен барсада экспертларның біріне теге төбәлінкен шеге тиіштігілер бұлға тиіштігілер жоқ, мына шулай бұл. Мына нәрсе жетіп бітмей, жетіп біткеш, мына яқшы спектакль шығараш, бізге бұйыл шулай еттілер. Рәлі бұл үмітлеріміз оқланыр деген тілекте, шынан да біз маңа үстеп әйтірлік те түгіл, біз шынан да әлігі үмітлер білен барымызда яна, біз ұйыштырушыларға рәхмет етеміз, қонақларыны күтіп қалабыз. Келесі жылда да біздің әлібет форум болашақ, енді 2 жылдан 15-ші фестивальда ұшырашыларға қадар сау болашабыз. Есен емин болығыз, сау болыңыз.